Саламыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар, һеҙҙе Башҡорттар программаһын әҙерләүсе ижади төркөм һәм уны алып барыусы Рафиҡ Әхмәтшин сәләмләй. Бөгөн тапшырыуҙа. Беренсе мәртәбә шул Ырымбур өлкәһенә сыҡҡанлыҡтан күберәк күрәйек үҙебеҙҙең милләттәштәребеҙҙең яҙмышын, хәл торошон тип, шул 20 ауылды ла алдыҡ. Һүҙ артынан Ырымбур далаларына Башҡорт дәүләт университеты диалектологик экспедиция ойошторҙо. Сездән миңа бер ни кирәк түгел, дуслар. Үзегез миңа кирәк, дусларым, туғаннарым, яҡыннарым, минең ватаным Башҡортостаным. Тыуған илем, алтын бишегем. Үзбәкстандан ҡайтыусы милләттәштәребеҙ менән танышыу. Әүәл бирелмеш, ягъни бирелмеш ер 220 өйлә кәмендә. Шәжәрә тарих көҙгөһө. Һамар өлкәһе Моратша ауылының үткәненә байҡау. Чөнки мына тимер юлға яйылы. В общем, төрлө яҡлап удобстволары бар. Китәргә, килергә дигәндәй. Танып башҡорттары еренең төньяҡ сиге. Пермь крайы Сүлмәш ауылынан әҙерләнгән яҙма. Башкирское общество бар, аннан ҡайтып йөрөбөҙ. 2 йыл элек ҡайттык. Уфада булғанбыҙ. Ир кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ. Эстонияла йәшәүсе милләттәшебеҙ капитан Хатип Инсаф улы Сәләхов. Башҡорт дәүләт университетының Башҡорт филология һәм журналистикаһы факультеты студенттары, уҡытыусылары тәүге тапҡыр диалектологик экспедицияға барды. Ырымбур өлкәһенә сәфәргә уҡыу йортоноң социология факультеты аспиранттары һәм магистранттары, Ҡаҙағстандың Аҡтүбә университеты хеҙмәткәрҙәре һәм студенттары ла ҡушылды. Беҙҙең хәбәрселәр эҙәрмәндәрҙең фәнни асыштары, тәьҫораттары менән ҡыҙыҡһынды. 16 студент һәм уҡытыусы йәйге ял мәлендә Ырымбур далаларына юллана. 2 аҙна эсендә улар 20 ауылды урап сыға. Диалектологик тикшеренеүҙән тыш, матди ҡомартҡылар, археология һәм социология буйынса мәғлүмәт туплайҙар. Экспедиция етәксеһе Зөбәржәт Шәйхисламова урындағы милләттәштәребеҙҙең ярҙамынан тыш, ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә бындай күләмле эште башҡарып сығыу мөмкин булмаҫ ине ти. Азат Камилович Буранғолов тигән уҡытыусы ҡаршы алды беҙҙе Ырымбурҙа, һәм ул шулай уҡ үҙенең отпускыһы иҫәбенә тәүге көндән алып һуңғы көнгә хәтлем һәр бер ауылда беҙҙең менән бергә нимә ашаһаҡ, шуны ашап, ҡайҙа ятһаҡ, шунда йоҡлап, ошайтып беҙҙең менән үткәрҙе. Башҡорттың портретін төҙөү өсөн, күреү өсөн бер генә ауылда етер ине хатта, фәнни кимәлдә алғанда. Ләкин беҙ беренсе мәртәбә шул Ырымбур өлкәһенә сыҡҡанлыҡтан күберәк күрәйек үҙебеҙҙең милләттәштәребеҙҙең яҙмышын, хәл торошон тип, шул 20 ауылды ла алдыҡ. Ырымбурҙа экспедиция ағзалары Ҡарауанһарайҙа туҡтап китергә була. Әммә нисәмә саҡрымдар үтеп, Башҡорттоң баш йортона ашҡынған милләттәштәребеҙҙең өмөтө аҡланмай. Сөнки унда башҡорт та түгел, татар да түгел, ниндәйҙер бер милләт вәкиле инде ул, ҡырғыҙ микән ул, русса, бер ҡаҙаҡ ҡыҙына вәғәз әйтеп ултыра инде. Күңел ҡырылмаҫ ине, әгәр ҙә ул хәтта шул үҙенең ҡырғыҙ телендә йәки башҡа төрки телендә һөйләһә. Был беҙҙең тарихи Каруанһарай бит инде. Экспедицияла ҡатнашыусылар өлкәнең мәғариф министрлығына мөрәжәғәт итә. Унда фәнни хеҙмәттәшлеккә асыҡ булыуҙы күреп, тыныслана төшкән милләттәштәребеҙҙе тәүге ауылға килеп ингәс тә тағы бер күңелһеҙ хәл көтә. 60-тан өҫтә булған быуын вәкилдәренең телендә башҡорт теле, уның йолалары, аш-һыу исемдәре, кейем-һалым исемдәре барыһы ла һаҡлана. Бына йәшерәк быуындар русса һөйләшәләр. Һәм мәктәптәрҙә лә башҡорт теле факультатив рәүешендә генә бара. Башҡорт теленең статусы юҡ. Ул беҙҙең республикала бөтә кимәлендә файҙаланылмай шул статус. Беҙ ни өсөн оптималләшеүгә беҙҙең башҡорт теле эләкте, башҡорт телен уҡыта алмайбыҙ, тип бында ла йонсойбоҙ бит инде. Һәм бына 21-нсе быуатта йәшәп, ошо беҙҙең эргәлә генә ятҡан Ырымбурҙағы милләттәштәребеҙҙең башҡорт телендә радио тыңлай алмайҙар, башҡорт телевидениеһын ҡарай алмайҙар, башҡортса газета, журнал уҡый алмайҙар. Бик әсенгес күренеш, әлбиттә. Һәм мин әйтер инем, хатта бына шул телдең үҙенең бөтә функцияларында үтәмәүе, ул ниндәйҙер кимәлдә, бына бөгөн Ырымбурҙа үҙенең функцияһын үтәмәй, башҡорт теле юҡҡа сыға, бер киҫәк юҡҡа сыҡты ти. Шунан икенсе киҫәк, ҙур ҡабымды йотоп булмай бер юлы ғына. Бүлекләп йотһаң, ул юҡҡа сыға бит инде.
Күрше өлкәләрдә генә түгел, республикабызда ла башкорт теленең куллану даирәһе елдан-ел тарая. Казахстандан килгән кардәшләребез дә ошыга басым яһаны. Казахский язык стал языком науки, образования, новой технологии. Мы заметили, как-то у вас больше на русском идет. И вот документация тоже, обучение, и дети тоже вот на русском больше, студенты, я имею в виду, на русском говорят. Казак галимдары Башкортостандагы ыңгай күренештәрде лә баһалап үтте. Берничә ел дәвам иткән был хезмәттәшлек төрки халыкларын берләштерә, тәҗрибә уртаклашуга булышлык итә тыюлар. Түркі тілдес халықтардың тілінің бір екендігін шын мәнісінде сезінеді. Оларда тілдік сезім, тілдік түйсік дамиды. Бұнда өткен ол тыңдаса тілді, соны тыңдауға оның дағдысы қалыптасады. Сол арқылы ол өзінде бар қабілетті аша алады. Көньяк диалект 60-нчы елдарда Сәрия Миржанова тарафынан өйрәнелгән. Автор эзләнүләрен китап итеп тә бастырып сыгара. Шуга карамастан экспедиция әгъзалары ла буш кайтмай. Ят һүзләр, яңа фразалар, яңа мәкаләләр, әйтемнәр ишетергә туры килде. Һәм уларны бuna зур кызыксыну белән тиз генә яда алып бардык инде. Бuna берничә генә яңа һүзләрдә әйтеп үтәйм. Мәсәлән, мылтыкты Ырымбур яктарында мынтык диләр икән. Юмарт, сумарт. Бuna бик кызык булды безгә тупха дигән һүзнең вариантларын ишетү. Нинди генә вариантлар соралган? Тупха, туспа, туфта, туфалта һәм башкалар. Бик күп вариантлар соралды. Бага тиклем транскрипция дигән сарыны кулландылар. Но транскрипция ниндәй генә яхшы булмаган, телдең яңрашын, һүзнең яңрашын, өйләндең нисек ишетелешен ул бирә алмай. Шуңа тренинг теләмәйеңме, аудиоматериал кирәк. Кызганычка каршы университетта безнең аудиоматериалдар бик аз. Шуңа үзебез өчен тикшеренү үткәрү өчен фонд кирәк. Шул төп максат минем шунда булды. Социологтар өлкә башкортларының дини аңы үсүен билдәләй. Аулар булып йөргәндә күрдек, күп мәчетләр яңа төзеләләр. Муллар, күптәр яшь җегетләр дә бар. Улар укымышлылар, югары белем алганнар. Өфөлә, Ырымбурда, Казанны укып кайтканнар. Тикшеренүләр кире һөҗүмтәләрдә бирә. Засуха сильная, и в плане того, что в сельскохозяйственном плане регион, естественно, желает оставлять лучшего. Как мы все помним, это вот арбузные территории есть в Солидецке, однако там выше, если подниматься, там картошка у них не растет. Другие вот, сельскохозяйственные культуры важные для именно питания, у них, естественно, такого нету. Тепличный вариант развивается в основном не самим коренным населением, а теми, кто приезжает. Средневозрастное население, оно выезжает на север, в основном работа вахтовый север, Москву, естественно, тоже существует Москва, ближайший это Оренбург, Кувандык, Видногорск, то есть те промышленные центры, которые до сих пор работают, действуют, они там вот стараются как бы переезжать в эти регионы и, соответственно, находят работу именно там. Если говорить социологический момент самой деревни, то важно отметить, что действительно деревни опустошаются. Если вот даже сами жители говорят, 70-е, 80-е годы, полно населения, строились, даже материала не хватало всем, чтобы строить все эти дома, строить новое жилье. Уже современность, если брать, на 30% в каждой деревне уже дома запустелые. Многие деревни просто-напросто уже нерентабельно использовать, и население уходит. Һүз байлыгын, рухи кумарткаларды өйрәнү максаты менән сыккан филология белгечләре археологтар урынына ала эшләй. Мәсәлән, улар Кансура авылы эргәһендә курган таба. Быга тиклем билдәле булмаган руник язмаларга осрай. Кансура авылында мин ярып алдым, менә 60-нчы Менәүрә Байрамгали кызынан 90 яшьлек инәй ул. Ике бәйт ярып алынды. Берен исеме Хәмдия, икенче бәйт Етем кыз дип атала. Һәм шуңа кызыклы был Ырымбур өлкәһен авылларында бик күп риваяттар, легендалар елан культына кагалышлы. Экспедицияларга катнашучыларның төрле юнәлештәге белгечләр булуы фикер таркаулыгына килтермәй. Киресенчә, Ырымбур башкортларының социаль, психологик портретын тулырак асып бирүгә булышлык итә.
Ситерді сұлтан болғансы, өділіңді ұлтан бұл тыйхалық мақалы. Қызғанысқа көбі сұрақта сителдерді дәрежей олаған милләттәштәрібізге тауған елінде урын табылмай. Хөкүмәт ярдамына таяныр урынға оларды бюрократик система менен көрәш көті. Келәхе ядмабыз Өзбекстандан көсіп қайтып, Башқұртстанда төпленген Башқұрт ғайләхе турахында. Иглин ауылының Ленин урамында орынлашқан бұл йорт башқалардан айырылмай. Әммә сит ердерден туған еліне қайтусы милләттәштәребез өсөн онан да қадірлерәк урын юк. Койнар сүзләр, матур сүзләр, жылы сүзләр йөртәм йөрәгемдә. Сездән миңа бер ни кирәк түгел. Бер елмаю, бер моңаю, бер хуплау сүз, бер уч жылы. Сездән миңа бер ни кирәк түгел, дуслар. Үзегез миңа кирәк, дусларым, туганнарым, якыннарым, минем ватаным Башкортстаным. Венера Ташбулатова оқығаны бұл шиғыры юлдары табын артында ултырусылар өсіні бірдәмлік девизі, ә Өзбекстанда яшәүсі башқұрттар өсіні туған елге сақыру болып яңғыраны. Танышларыбыз, туганларыбыз, безгә килеп, бездә регистрация итеп, мин көн өзен йөридем урамларда алар белән үй эзләп. Аларга инде яхшырак үйне таптык, газы бар, суы бар. Без килеп төшкәч монда үзебез шундый кыйналгач, аларга инде белдек ниндиләрне эзләп табырга. Үзбекстанда туып үскән, югары белемле Венера Ташбулатовага яраткан эшен, Наманган калаһының Үзәк урамында урынлашкан фатирын калдырып китүгә нимә сәбәпсе була һуң? Әтием бик туган якларын сагынып, әнием дә туган якларын сагынып, алар ел сайын кайталар иде. Яратты туган якларын сагынып, кайталмыйлар иде. Партийный работник иде ул вакытларны инде. Знатный гражданин Узбекистана, орден Красного трудового знамени, за доблестный труд и так далее. Почетный гражданин он булган иде. Шуның өчен ул анда эшләп, абруй табып, менә пенсияга чыккач, сезне барыгызны да алып китермен дип әйтеп йөридер. Ул да бу дөньядан үтеп китте дә, безне кайтара алмады. Аннан соң без инде узак шуларны уйлап йөрдек. Исмәгыйль агайды сит ердә дан шөһрәт яхшы тормыш тотмай. Уның туган иленә кайтыр юлы башка сәбәптәр аркасында ябыла. Ему орден Ленина даже бирмәделәр шул вакытны, из-за того, что менә ул катнашкан булган, менә сельсоветтан килгән кагаз, что ул катнашкан Сәнәк сугышында. Вот. Без әтиебез уже вафат булган иде. Сорарга кемнән сорыйбыз, әтиебез булмагач. Әни шул Сәнәк сугышында катнашты дип кагаз килде дә, аңа бирмәделәр дип әйтте инде. Һәнәк хугышы тип 1920 елда Өфө уездында купканы булганышта әйтәләр. Баш күтәрүчеләрнең төп шарты БССРга кушылу була. Ихтилал каты бастырыла, курбандар күп була. Исмәгыйль агай гаиләһенә был туралы һөйләргә яратмай. Ул туган иленә бәйле йылы хатирәләр менән генә бүлешә. Озын көй, курай моңы ишетеп үткән балалар Башкортстанды ярата. Ярмәкәйдән Турайга юллар бөтен шул кара будай басуыннан үтәдер. Шундый матур чәчкәләре, шундый исле. Менә Иракта тау башында урманлар күренеп тора. Менә шундый күңел киңәеп, мин үземне шул табигать белән үзем иреп китәдерим. Шундый бу минем ватаным дип сөенеп горурланадырым. Венера апайдың Башкортстанга кайтып яшәү теләге күптән. 1962 елда ул Башкорт дәүләт университетына укырга инә. Ярмәкәй Башкортына кияүгә сыга. Әмма тормыш иптәше хәрби хезмәткә киткәс, кире ата-әсә һәргәһенә Үзбәкстанга кайта. 45 елдан һуң уның хыялын кызы менән кияүе тормышка ашыра. Я каждый год приезжала летом к бабушке, к дедушке. Меня всегда сюда тянуло. Ой, природа, красота и родные, близкие. Вот что-то вот такое ёкнуло, сказала мне: пора, езжай в дорогу. Вот я и приехала, так сказать, на родину к себе, конечно, к своим. Мөхәммәтьяновтарды Башкортстан колас яеп каршы алмай. Гражданлык, эш табуда бихисап авырлыктар килеп туа. Югары белемле милләттәшләребезгә я төзелештә, я баяшсы булып, я базарда эшләргә туры килә.
Эльвира еләк емеш хатып торган сагында Иглиндың 4-нче мәктәбе директоры Корылтай ягзаһы Разия Хайретдинованы осрата. Разия Идиатовна меня встретила, так сказать, на улице. Мы с ней познакомились. Анисапа нас познакомила. Вот такой человек у нас Разия Идиатовна. Быстренько, нечего здесь. Надо на работу, в школу. Вот взяла. С тех пор, вот уже 7 лет, я в 4-й школе в Глино. Татулык, бердәмлек булган ердә бәрәкәт тә бар. 2 елдан 2 яны менән Венера апайда кайта. Гаилә йорт hala башлай. 77 яшьтә булуына карамастан Венера апай сыгарылыш укучыларын бердәм дәүләт имтиханына әзерләй. Уның укучылары Башкортостандың, Рәсәйнең югары уку йортларында белем ала. Хуҗалыкта да өлгерә, бакса үстерә, кош-корт асрай. Үзенең тормышы яйлануына куанган милләттәшебез Кескәй авылдашлары өчен борсыла. Без Урам Ленинда яшибез, менә монда тротуар юк. Мин һәр вакытны үзем укытучы булгач балалар өчен нитәм, кайгыртам. 1-нче класс балалары менә монда йөриләр. Анда менә күпер бар. Шида елгасы. Нанута күпер машиналар йөри. Кар кыш көне карларны күриләр бит читкә. Балаларга үтәргә тротуар да юк. Үзбәкстанда 30 меңдән ашу башкорт. Уларның күпселеге туган иленә кайтырга теләй. Әмма республика тарафынан тиешле игътибар ярдәм булмаенса, милләттәшләребез сит мөхиттә туган телмәр ишетүгә зар интизар булып яшәй бирә. Ике дала күз күреме етмәс офуктарга тиклем һузылган киңлек, түбәләс таудар, һаубасар, мул үләнле тугайдар. Хамар башкорттарның ере шулай күз алдына баса. Олы тарих хаклайлар. Борынгы язмаларда был йөрдәр турында башкорт теленең сиге дип әйтелә. Сик булгас, башкорттар һәр сак хәрби әзерлектә. Кыргыз кайсактар башка халыктар менән барымта карымтала яшәргә мәҗбүр булган. Шундай зур тарихлы авылларның бере Глушиц районының Моратша авылыннан әзерләнгән язманы караек. Хамар өлкәһендәге башкорт авылдары сагыштырмаса яшь авылдар исәпләнә. Был биләмәләрдә борыны башкорттың яйлы урындары булган. Рәсми сыганактарда Моратша авылына нигез халыну вакыты 1797 ел дип билдәләнһә лә, ул иртәрәк барлыкка килгән. Зияратта безнең Моратша авылының ташы бар. Ул ташта язылган Моратша авылының ничәнче ел. Ул Моратша авылының язылган 1776 тиленнәр микән асыл хәтеремдә юк, или 74 тиленнәрме. Ул була Моратша карттың өченче улы була инде. Бу әле Моратша карттың үзе түгел. Баягы малайы була. Моратшала Кыпсак, Бөрьян кабиләһе башкортлары яшәй. Улар үзләренең сыгышын анык белә. Мәсәлән, Бөрьян кабиләһе башкортлары авылга иң азак килеп ултырган. Уларды шугала яңы башкортлар дип йөртәләр. Уларның һөйләшүе лә иске башкортларның теленнән аерыла. Иске башкортлар Т менән һөйләшә. Моратша авылының тукымы башланып китә Көньягыл авылы биш авыл дигәндән. Шуннан туа ул Көньягылда инде 5 ул була. Шуның улының берәүсе Моратша була. Шул улы кеше булып биткән соңнан шунда килеп урнаша. Ә мин Моратша тукымына кирмәймен. Мин башкинаныкы. Ул Моратша авылына килеп иң пассине килеп торган, аның утары бар тегеләй. Аның утарын да беләм мин, Серве утары диләр. Гасин дигән бабай староста булган. Шуна килеп сорый, агай, мине ал, шунда синең авылда торамын. Минең атларым бар, ярлы кешеләргә ат бирәм, йөр сөрәләр, умага әйттем дигән инде. Тупрак тарта дигән һүз растыр. 20нче буаттың 30нчы елдарында Моратша авылының берничә гаиләһе, ягъни касандыр Бөрьян кабиләһе йөрдәреннән киткән башкортлар Кабаттан Баймак районының Ялайыр совхозына яшәргә кайта. Рәшит агай Сербаев та Баймакта туган. Азак улар кире Моратшага кайта. Башкиры являются самым древним из современных народов, живущих на территории нашей области. В 922 году через эти места проходил Ибн Фадлан в составе посольства арабского из Багдада в Волжскую Булгарию. И вот он
писал в своей книге о том, что, переправившись через реку Кюнджулю, то есть Кондурчу, посольство вступило в страну народа из числа тюрок, именуемого башкирами. А река Кондурча, как известно, протекает по территории нашей области. Значит, уже тогда, в X веке, эти земли являлись западными окраинами башкирских кочевий. Хамар башкортларының иң борынгы шәҗәрәһе Моратша авылында Каһир Муллала һакланган. Төрки телендә язылган был шәҗәрәне Олы Чернигов районы Бөрьян авылыннан Гумәр хәзрәт Галиуллин хәзерге башкорт теленә аударган. Был шәҗәрәгә аңлатмала авыл тарихына кагылышлы бик бай мәгълүмат алынган. Авval verilmiş, yani verilmiş yer 220 öyle keminde. Birinci reviziyonun verilmiş 762 duş patşa hadrat verilmiş yere. Şunda kusip kilgenler tuk boyunan, Abdülcelil avulunan onda kemelik diye adılgan. Bıvıt kerelik, anda kemelik diye adılgan. Kuşbay avulunan, tuk boyunda Kuşbay avulu var mı iken yok mu iken ben bilmem. 1915 yılda hem kayhıları kiri kusip gitkenler tuk boyuna, Abdülcelil avuluna 1931 yıl. Kayhıları mında kalganlar. Muratшаларның бүгенгеһен үткәндәргә бәйләгән шәҗәрәһе бар. Унда авылдың һәр кешеһенең язмышы язылган. Пермь крайы башкортлары курултайы Рәсәйнең башка төбәкләренә караганда һуңгарак оештырылһа ла әүдем эшләгән оешмалар исәбендә. Курултай башкарма комитеты елда шәҗәрәләр конкурсы һаман туйдар уткара. ЕРБЮ Курай буенча Башкортстандан профессиональ артистлар сакырып осталык дәресләрен оештыра. Башкорт телендә Пермь башкортлары исемле газет чыгарыла. Бардай районында 22 мең, Чернушка районында 7 мең башкорт яшәй. Кайһы бер төбәкләрдә башкортлар саны бераз кәмәһә, Чернушка районында милләттәшләребез күбәя. Киләһе язмабыз Чернушка районының Сүлмәш авылыннан әзерләнде. Был район биләмәләре танып башкортларының асаба ерләре һанала. Таныптарның төп авылы хәзерге Аскан районының Каданса авылыннан. Улар барлыгы 23 авылга таралып ултырган. Шул исәптән Чернушкалала таныптар, гайнәләр бик күп. Төбе миндә тиягыннан Бәләбә якларынан. Безнең зат бик зур затлардан санала. Төбе буенча бер заты дип санала. Карта тиебезнең күп балалар булган. 9 ау балалар булып, 7-80 булып. Шәҗәрә төзеп, без башкортлар бәйрәмендә, шәҗәрә бәйрәмендә катыштык. Менә шуннан инде без үзебезне башкортлар затыннан дип тоябыз инде. Иптәшем дә башкорт. Бардай ягыннан. Карта тибенем әни яктан тоже Бардар районынан Тулбаш авылынан инде. Аларның тоже неләре тамырлары бик күп булган аралар, тоже уннап малайлар булганнар, бер кызсыз. Бары да яңа төзелгән яклар шул Бардар районынан инде. Безнең авылдан күпләр инде монда. Чөнки монда тимер юлга яйлы. В общем, төрле яклап удобстволары бар. Китәргә, килергә дигәнләй. Аткарманнан үзеннән инде чыгуы бик авыррак. Чернушканы танып башкортларның иң төньяк сиге дип йөртәләр. Касандыр бер этник составлы авылдар бүген катнаш милләтлегә үрелгән. Сүлмәш авылында ла шундай тарих. Совет заманында урта мәктәптә тик татарча гына укытуга карамастан, танып гайнә башкортлары үзләренең асылын, милли үзаңын югалтмаган. Башкортлыктары менән горурланып яшәйләр. Тумышым белән Бардар районыннан гайнә башкорты, әтиәниләрем шуннан. Нидә алдан? Озын ялан авылыннан. Монда инде Сулмаш мәктәбендә мин 27 ел эшлим. Үзем Чернушка шәһәрендә торам. Китаплар татарча булуга карамастан дәреслекләр, бүтән мероприятияләрне үткәргән. Значит, тәрбия эшләребезне үзебезнең диалект телебездә алып барабыз. Сүлмәш авылы Чернушка калаһына якын урынлашкан. Күптәр бында эш эзләп килеп төпләнә. Чөнки халыктың күбеһе калала, тимер юлында, нефть чыгаруда, төзелешләрдә эшләй. Иркен йорттар халып авылда яшәүде хуп күрә. Ир кешегә 70 төрле һөнәр зат дип юкка гына әйтмәйдер. Иҗади төркемебезгә техникумда электрикка укыган армияла, авиацияла хезмәт иткән гомерен диңгез гидегә багышлаган милләттәшебез белән танышырга насип булды. Киләһе язмабыз Эстониянан әзерләнде. Хатип Инсап улы Сәләхов Иске Туймазы авылында туып үткән. Үзенең сыгышын улы Көнбайыш Башкортстан әй буеннан күсеп килүсе башкортлар менән бәйләй. Мин Эстониядән хәзер 46 ел торам. Мин Тузым үзем Туймазы районында, Иске Туймазы авылында. Шуннан соң Салаватта
укыдым 2 ел ремесленный училищеде. Аннан соң армияга кеттім. Армияда служить еттім. Мана бұл бүгінгі Крымскийда хәлдер су басқан орында. Шуннан Ленинградта укыдым. Высшее инженерно-морское училищеде. Училищеде 6 ел укыганнан соң безне җибәрделәр монда эшләргә Таллинга. Таллинда мен эшләдем. Эстонский морской пароход, торговый флотта. Капитаном мен 27 ел эшләдем. Хатип агайдың хәләл ефете Римма Салих кызы капитан тормышының бөтә шатлык авырлыктарын бергә күтәрешә. Бер авылдан сыкканы парды удайлы сәфәрдә, туган илдән алыс яшәүдә аера алмай. Таныштык башкирск обществода. Пока бунда эстонская ССР булган чакта эш и в основном рус теле, рус җиргә эшләдек инде шуның белән. Хәзер менә бездә Филиза безне монда кертте, ул организация бик эшли тырыш кыз. Шулай итеп яшәп ятабыз инде, Аллага шөкер. Эстонияда яшәүче милләттәшләребез республика менән тыгыз бәйләнеш тота. 2010 елда Өфөлә Хатип Сәләховтың «Капитан язмалары» дигән публицистик китабы сыга. Башкирское общество бар, аннан кайтып йөрибез. 2 ел элек кайттык. Уфада булган идек, менә Уфада китабым чыкты. Шушы китапны Уфада алып кайтырга 30 гына экземпляр алырга була. Шуңа Границадан үткәрмиләр. Үткәрмиләр, шуңа 2 кешегә 60 алып кайттым. Алганнары Уфада калды әле. Ер шарының кайһы мөешендә генә булһалар да, халкыбызның лаеклы ул кызлары хөрмәт һәм абруй кадына. Улар диненә, теленә һәр сак тугры кала. Хөрмәтле тамашасылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезде әле экранда күренгән электрон адреска ебәрергә. Яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Бунан тыш Башкорттар һыдык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче иҗади төркем киләһе алдын ала яңынан осрашканга тиклем хушлаша. Хау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.